Шома гына барсын. Җыйнак кына булсын. Җыйнак кына булсын. Түгәрәк шикелле абый. Күкәй! Нәрсә? Күкәй! Яйцо! Тавык салам итеп, пульт, пульт, пульт итеп, жена петуха, знаешь такой? Күкәйнең нәрсә икәнен беләм мин. Белгәч! Хөрмәтле туганнар, татар җырын, татар моңын сөеп, бирегә җыелган газиз милләттәшләребез, исәннәрмесез, барыгыз да! Быелгы программабызны без Күкәй дип атадык. Бик күп кенә каршылыклы фикерләр дә булды, хәтта негатив белдерүчеләр дә булды, тәнкыйть белдерүчеләр булды. Без әлеге терминны, әлеге сүзне үзебезнең концертыбызга исем итеп кушканда бернинди начарлык турында да уйламадык. Күкәй ул безнең тормышта, көнкүрештә киң кулланыла торган сүз, шуңа күрә һәрбер кеше, әгәр дә инде әлеге сүзне, концертның исемен үзенә күрә бер начар яктан аңлый икән, шулай итеп кенә җавап бирәм, зәвыктан тора. Как суперник солнцу и к рассвету, В глубину весны я путь держу. Между цветок и трава в промежутке Я гоню какую-то пургу. Синең чалайса теге Фирдүс Тимаевның Аулар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, өзмәдем ничек була? Розовых видел не брал, голубых видел не рвал. Импровизация. Идел буе каеннары. Приволжская посадка. Беренчедән, менә шушы мескеннәрне хөрмәт итеп шушында килгәне өчен зур рәхмәт. Икенчедән, җиде кат җир йөзе жәлләмичә алкышларыгызны биреп утырганыгыз өчен зур рәхмәт. Нәрсәдән көләбез дигәннән, без менә соңгы бер-ике елда бераз гына тактиканы үзгәрттек. Элек инде бераз гына исерекләр, салу, шулар була калса, булган булса элеккеге номерларда, соңгы бер-ике ел эчендә бераз гына фактурны үзгәрттек, икенчерәк проблемаларны кузгата башладык. Ул да булса көнкүреш проблемалар, хәтта исерекләрне күрсәткән очракта да без аларны нәрсәгә дип күрсәтәбез? Башкалар Шундый булмасын дип. Башкалар менә шулай итеп исереп, начарланып йөрмәсеннәр дип. Татар телен хөрмәт итмәүчеләргә багышлап шулай ук бер номерыбыз бар. Бар менә эстрадабызда шулай ук бик күп кенә җырчылар. Хәзерге эстрадада шәхсән үземә караганда, үземнең күзлектән караганда чүп бик күп. Әй бит әлеге чүпне арындырып атырга кирәк миңа калса. Һәм нәкъ менә әлеге чүптән бераз гына көлү бар. Үзенә күрә кечкенә генә, нәзек кенә алымнар белән әй бит.